Бүген безнең гаиләбездә зур һәм шатлыклы бәйрәм. Безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз булган, югары эркидә яшәүче тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтием Озат Әнәс улы Латыпов 55 яшьлек юбилеен каршы ала. Һәм без, аның иң якын кешеләре, аны матур гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сөеклебез Илеш районының Тыпый авылында ишле гаиләдә 7нче бала булып дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлау белән Кушнаренкода техникумда белем ала. Ары таба армия хезмәтенә алынып, намус белән хезмәт итеп, исән-сау бурычын үтәп кайта. Ары таба авыл хуҗалыгы институтының икътисад факультетына кереп, төпле белем алып чыга. Күп еллар баш бухгалтер вазифасын үти, бүгенге көндә Илеш кредит кооперативы белән идарә итә. Төгәллек, зур җаваплылык, максатчанлык кебек сыйфатлар белән эш итү аркасында үзен һөнәренең алыштыргысыз остасы буларак танытты. Кадерлебез бик ачык күңелле кеше, ярдәмчел, шунлыктан аның дус ишләре бик күп, аны бар да ихтирам итә. Ә безнең өчен инде ул дөньядагы иң кадерле кеше. Гаиләбезнең ныклы терәге, саклаучысы һәм яклаучысы. Тормыш юлында нинди генә авырлыклар очрамасын, ул барысын да чын ирләрчә, төптән уйлап хәл итә, якын кешеләрен иминлектә, барлыкта яшәтү өчен бар тырышлыгын сала. Үзе кебек үк изге күңелле, мөлаем йөзле әниебез Ләйсән Рәвис кызы белән яшьлектә кавышып, гаилә корып җибәрәләр. Наз һәм яхшы тәрбия биреп, белем биреп, безне, улары Айнур белән кызлары Розаны зур тормыш юлына чыгардылар. Сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез, дөньядагы бар яхшылыкларны җыйган олы йөрәгең, барыбызга да хәстәрлекле булганың өчен сиңа чиксез рәхмәтлебез. Шатлыклы юбилеең көнендә сиңа гомернең хәерлесен һәм озынын, сәламәтлекнең корычтай ныклысын, шатлыкларның мөлдерәмә тулысын, бәхетнең ташып торганын, тормышның ямьлесен, әниебез Ләйсән Рәвис кызы белән тигезлектә, бәрәкәтле йортыбызга ям өстәп, балаларың өчен юл күрсәтүче маяк булып, кечкенә оныгың Амелия өчен өзелеп торучы карт әти булып, бәхетле гомер кичерүеңне телибез. Алдагы елларда тагын да зуррак юбилейларыңны бергә җыелып каршы алырга язсын кадерлебез. Чөнки без сине бик нык яратабыз, синең белән горурланабыз. Балкып яшә киләчәктә безнең белән гел бергә. Кояшлы, матур көннәрең җитсен озын гомергә. Бирсен Ходай бүген сиңа бүләкнең иң зурысын. Сәламәт бул, озак яшә, дөньябызның нуры син. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшем Ләйсән, улың Айнур, кызым Роза, киявем Денис, оныгым Амелия. Хөрмәтле юбилярыбыз Озат Әнәс улы Латыпов, 55 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Ходай Тәгалә сезгә көтелмәгән шатлыкларны өеп бирсен. Алдагы гомер елларыгыз исәнлектә, саулыкта үтсен. Бар теләкләрегез, максатларыгыз чынга ашсын. Җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Ышар өчен күкләр кирәк, йөзләр өчен киң сулар. Хыялларга омтылганда йөрәкләр хаяр сулар. Бәхетле буласым килә, бары тик синең белән. Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм. Бәхетле буласым килә, бары тик синең белән. Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм. Шатлык күлендә йөзәргә,
Җибәлергә назларда Янәшәмдә син кирәк бит Калыр өчен язларда Бәхетле буласым килә Бары тик синең белән Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм Бәхетле буласым килә Бары тик синең белән Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм Аңлайыркәм аңлашуны Тулы бәхет тик бергә Мин бит риза синең янында Калыр өчен гомергә Бәхетле буласым килә Бары тик синең белән Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм Бәхетле буласым килә Бары тик синең белән Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм Бәхетле буласым килә Бары тик синең белән Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм Бәхетле буласым килә Бары тик синең белән Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм Мине бәхетле итүче син икәнеңне беләм Син икәнеңне беләм Киләсе котлау хатыда сезгә таба ашкына хөрмәтле Азат Әнәс улы. Бу юлы сезгә матур теләкләрен якын дусларыгыз җиткерә. 1965 елның 13 августында ямьле җәй көнендә Латыпов Әнәс абыйның һәм Сөгүдә апаның тату гаиләсендә 7нче бала булып апасына, абыйларына көтеп алынган энекәш булып бер ир бала дөньяга килә. Аңа матур мәгънәле Азат дигән исем кушалар. Август айы җәйнең иң мул, иң матур айларының берсе. Безнең дустыбыз да шул мизгелдә туганга да, туган гаиләсе ныклы, тырыш булганга да, киң күңелле, көчле рухлы, эш сөяр кеше булып үсә. Болытсыз балачак тиз үтеп китә һәм дускайыбыз 1982 елда урта мәктәпне тәмамлап, Кушнаренко авыл хуҗалыгы техникумына укырга керә. 83-85 елларда Германиядә хәрби бурычын үтәп кайта. Аннан кайту белән Алга колхозына эшкә урнаша, шул ук вакытта югары белем ала. Бүгенге көндә Азат абыебыз бик хөрмәтле, абруйлы җитәкчеләрнең берсе. Ул Илеш кредит банкның идарәчесе. Бу үрләргә ул үз тырышлыгы белән иреште. Эш дәврендә ул күп кенә бүләкләргә лаек булды. Кредит кооперациясының идеяларына хезмәт итү өчен мактау билгесенә, кредит кооперациясе отличнигы, кредит кооперациясының атказанган белгече күкрәк билгеләренә һәм бик күп башкаларга ия ул. Борынгы бабалардан килгән бер әйтем бар. Һәрбер кеше үзенә пар табып, гаилә корырга тиеш, нәсел агачын дәвам итеп, балалар үстерергә тиеш.
Бүгінгі күнде Озат абыйыбыз бәхетле кеше. Тормыш иптәше Рәвис кызы Ләйсән белән тату пар булып, үз ара хөрмәт белән үз йортларын, ихаталарын гөл чәчәккә күмеп, җиләк-җимеш үстереп, балалары, кода-кодагые, дуслары, туганнары белән аралашып, бик матур итеп дөнья көтәләр. Уллары Айнур районыбызның ичке эшләр бүлегендә хезмәтен сала. Кызлары Роза, кияүләре Денис белән Казанда яшиләр. Күптән түгел дустыбызны сөендереп, аңа Амелия исемле кечкенә онык бүләк иттеләр. Дускайыбыз Азатның карт әтисенең исеме Сабир булган. Мәгънәсе аның сабырлык. Мөгаен шуңадыр безнең дустыбыз бик тә сабыр, нечкә күңелле, тормыш сынауларының һәммәсендә җиңеп чыга, язмыш җилләренә бирешми, сыгылмый. Кадерле дускайыбыз Азат абый, бүген синең гомерең юлында матур бәйрәм. Киләчәктә дә сәламәтлек, җан тынычлыгы, яңадан-яңа куанычлар, мул тормыш телибез. Әрнү сагыш белмә, гел шулай ачык йөзле, төпле уйлы, киң күңелле бул. Дөньяның барлык рәхәтләрен күреп, бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Сине яратып, хөрмәт итеп, Илдар һәм Айгөл Хабировлар, Рубин һәм Ирина Галимовлар, һәм дә аларның балалары. Котлап сезне туган көнегез белән, якты кояш сипсен җылысын. Сезнең өчен алып килсен һәр көн бәхетләрнең иң олысын. Хөрмәтле Азат Әнәс улы Латыпов, күркәм гомер бәйрәмегез онытылмаслык күңелле үтсен. Яныгызда һәр чак якын кешеләрегез, чын дусларыгыз булсын. Yırak kaldı bala şakılar, uzda yegi şaklarda, ömürlerim uzun bara, yar suşatlar atılarda. Yarsın meleğim ratım, yarsın meleğim ratım, tur alip yetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belip gene. Yarsın meleğim ratım, yarsın meleğim ratım, tur alip yetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belip gene. Ni bulasın gönür atın, yarsı şapmasan, özün tapkan doğru yoldan, salmakına atılasan. Yarsın meleğim ratım, yarsın meleğim ratım, dur hele bir yetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belip gene. Sizin gümür atlarımız yarsıp şapıp aramasın, düzgününden tutkan şakta kullarınız tanımasın. Yarsın meleğim ratım, yarsın meleğim ratım, dur hele bir yetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belip gene. Yarsın meleğim ratım, yarsın meleğim ratım, dur hele bir yetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belip gene. Şapasın belip